Мы в прямом эфире. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, дусларым. Менә бүген без өйдә, Аллага шөкер, кечкенә генә минем помощницаларым белән, кызларым белән, безнең кунак кызы да бар монда. Кызлар, сәламләгез әле. Менә шулай без бүген нәрсә пешерәбез, кызлар? Пирожки пешерәбез. Алла бирса. Хәлләрегез ничек? Хәлләрегез әйбәтме? Я тышта яңгыр ява башлады. Ә без өйдә пирожки пешергә булдык. Сәлам, сәлам. Кызлар, сез күрмисез ярар? Мен сезнең күзәл кушылтмаларны. Менә камыр басып бүген пирожки пешерәбез, Аллага шөкер. Хәлләрегез ничек? Нәрсәләр эшләп ятасыз? Менә камырыбыз, уңды камырыбыз, Аллага шөкер. Менә хәзер күптән пирожки пешергән юк инде. Нәрсә дип әйтәләр әле? Нәрсә дип әйтәләр әле? Талант не пропьешь диме? Пирожки пешерергә беләм инде. Но менә күптән пешергән юк. Теге талантны эше бетереп булмый дип бит. Барчагызга да сәлам. Барчагызга да, кызлар, менә шулай димәк. Менә шулай иттереп без матур иттереп камырыбызны җәябез. Скалка кирәкме? Ярар, скалка бирәм. Скалка кирәк түгел, кызлар, монда әйдәгез. Менә шулай кул белән. Әни ничек эшли, шулай эшләгез иде. Кызларның бәхете ирләрдән була бит инде. Шулай бит, менә кызларыбызны менә яхшы хуҗа бикә булырга өйрәтәбез. Һәммәбез дә, Аллага шөкер, кызлар, мин сезгә булышам. Менә шулай. Әйбәт, синеке дә әйбәт. Нидә сорауларыгыз бар? Сорауларыгызны бирегез әле. Күптән сөйләшкәнебез юк бит. Нәрсәләр эшләп ятасыз? Нәрсәләр майтарасыз? Эшкә чыктыгызмы инде? Рәхмәт, йолдызлар яңгыры. Әнә страницага куйдым. Кирип карагыз. Элекеге җырларның берсе. Хәзер, кызлар, скалка бирәм. Хәзер тукта кызым. Сабыр икән. Әкрен генә. Башкортстанга сәламләр. Чем пирожки? Пирожки менә күчтәнәшкә ит бирделәр менә. Безнең дуслар. Менә сыер итеннән. Менә сыер ите. Тәмне. Мин кичкенә чакта ит ашарга ярата идем. Кичкенә чакта. Хәзер дә ашарга яратам. Итләрне ашарга кушмыйлар бит. Бик тәмле. Бик тәмле. Шундый тәмле, ашап торасың, ашап бетерермен бөтенсендә. Җырлап җибәрегез әле. Җырлап та җибәреп Алла бирса, пирожкиларны пешергәндә, или пирожки пешергә, или җырларга инде. Аннан соң пирожки янып китергә мөмкин бит. Нинди җырны җырларга соң? Әйдәгез, мәхәббәт ялкын җырлыйк әле. Онытам диеп сине уйлап йөрим, килмә диеп чакырам. Яныган чакларга үзем сулар сибәм, үзем җылысына тартылам. Яныган чакларга үзем сулар сибәм, үзем җылысына тартылам. Килмә диеп йөрәгемә бәйлим, сүндем диеп кабынам. Бармыйм диеп сиңа таба чабам. Сагынмыйм диеп сагынам. Бармыйм диеп сиңа таба чабам. Сагынмыйм диеп сагынам. Менә шундый тәмле ите. Шуның кадәр тәмләткечләре дә бар, бүтән әйбере дә бар.
Менә Милана менә шулай иттереп эшләйме? Менә мин ничек эшләдем? Менә Азифа. Менә шундый шулай, менә булай иттереп чыгабыз. Яме? Bunu çocuğa Иттереп чыгабыз. Безнең бүген пирожкилар, ничек дип әйтәләр? Кызлар белән эшләгән пирожкилар бүген безнең луком зеленью түгел бу. Просто ни белән генә. Ит белән. Ит белән. Әйе. Менә әйтегез сорауларыгызны. Камырым бик калын булмый. Менә дигән камыр. Аны инде камыр инде ул кызлар. Матур итеп кенә эшлибез, яме? Менә кызларны өйрәтәм әле. Кызларныкы бөтенләй пәрәмәшкә әйләнә кызлар, камырыгыз. Күп итеп салгансыз инде, итендә күп салмагыз, яме? Почему? Чөнки. Так. Ничек Себердән кайнар сәламнәр яратабыз, тыңлыйбыз. Зур рәхмәт барчагызга да. Барчагызга да зур рәхмәт. Менә коронавирус булгач концертлар белән бит әле жүрүп булмый. Шуңа күрә өйдә утырга туры килә. Әле әз генә ачылып китте юллар. Әмма ләкин бөтенләй ачылып бетеп бармый. Хәзер менә безнең ниләребезне, пирожкиларыбызны пешереп карыйбыз инде хәзер. Бу кызлар эшләгән пирожкилар белән. Әйме, менә монысы Милананыкы, монысы Азифаныкы. Менә пирожкиларны хәзер кыздырып карыйбыз. Монысы минеке. Нәрсә дисез? А можно песню "Тәрәзәмне боз каплады"? Әлбәттә. Кызым булды. Туктап торыгыз, яме? Тәрәзәмне боз каплады, ә мин һаман сине көтәм. Йөрәгем боз түгел ялкын, кил бәгърем гафу итәм. Тәрәзәмне боз каплады, ә мин һаман сине көтәм. Йөрәгем боз түгел ялкын, кил бәгърем гафу итәм. Кайсы яклардан сәламнәр бирәбез? Кайсы яклардан? Башкортстан, Дүртиле. Кайсы яклардан? Әйәнә Дүртиледән сәламнәр бирәләр безгә. Языгыз сәламнәр. Кызларның да сезнең белән сөйләшәсе килә. Кызларны да күрсәтеп алайым әле. Кызлар, кымызлар, һавадагы йолдызлар. Сәлам. Кайларга сәламнәр җибәрәсез, кызлар? Кайда? Бөтен дөньяга сәламнәрне җибәрәбез, әйме? Дәваниләргә, дәватиләргә, әбиләр, бабайларга, туганнарга, әйбит кызым. Менә. Ешковатка. Менә карагыз әле. Менә алар эшләде. Ну, алар әле беренче генә эшли бит. Яхшы бит, әйме? Пирожкилар яхшымы? Хәзер пешереп карагач беләбез инде. Пензага да Кузнец шәһәренә зур сәламнәребезне юллыйбыз. Шалтыратырбыз, Алла бирсә, безне югалтмагыз. Чаллыга зур сәламнәр. Бакалыга зур сәламнәр. Менә Бакалыда бик матур концертлар куеп кайткан идек үткән юлы. Шуңа күрә барчагызга да зур сәламнәр. Өр-яңа клип төшергә җыенабыз, дусларым. Менә бу көннәрдә, Алла бирсә, клибыбыз дөнья күрер. Безне Instagram битләреннән карап барыгыз. Минем иҗатымны югалткансыз икән. Югалтмагыз. Менә кызым үсте инде. Инде хәзер эшләргә була. Аллага шөкер. Барчагызга да сәлам. Мин камырымны әйберемне интимәле идегез, кызлар. Пирожкибызны эшләп карарга кирәк. Нәрсә килеп чыгар? Менә калса бик тәмле була. Камыры бик уңган. Итләре бик тәмле булган. Менә хәзер кызлар белән пирожкины пешереп карыйбыз.
Пирожки пішкен арада sizin белән сөйләшеп алабыз, әйдәгез. Ничек анда авыртмадыгызмы? Коронавируслар белән авыртмадыгызмы, дуслар? Нефтекамский зур сәлам. Ой, кызым, Нефтекамскийга да зур сәлам. Нефтекамскийда бик матур концерт эшләп кайттык. Үткән ел була инде. Милана сиңа зур сәламнар әйтәләр. Нидән? Кайсы яктан сез? Кайдан зур сәлам Миланага? Кайсы җирдән? Казанданмы? Кайсы яктан? Сиңа да зур сәламнар бирәләр, кызым. Менә сине белгән апалар яза. Сәламнәрне язалар. Суларага моңлы җырыгызны җырлап бирегез әле. Хәзер. Монда пирожки пешерик микән? Исәнмесез? Мамадышта тан кайнар сәлам, рәхмәт. Сулараганда җырларыбыз ярармы? Так, минем анда дусларым. Майым кайный. Биде жабып куйыйк. Әлегә шайтырсын. Салдым. Карап торырга кирәк, әмма сезнең белән сөйләшәсем бар. Бер 5-10 минут премьер эфирыбызда булабыз. Аннан соң булай сөйләшә эшне эшләп булмый, дусларым. Монда я пирожки, я җыр. Кызым, китеп тора әле. Сулары ага, су өсте салкын, дулкын йөрәк яна, хәерлегә булсын. Сулар ага, ник агам икән, синең дә йөрәгеңә шулай ут яна микән. Сулар ага, ник агам икән, сезнең дә йөрәккәегез шулай ук яна микән. Сезнең дә йөрәкләрегез, дусларым, шулай ук яна микән. Рәхмәт барчагызга да минем иҗатымны яратканыгыз өчен. Мин инде бүген күптән туры эфирга чыкканым юк диеп, менә шулай тиз арада гына чыгып кына кергә булдым. Әле Алла бирса, шушылай буш арада да чыгып кергә вакыт булыр дип уйлыйм инде. Менә бүген кызлар белән очрашкач, шушы бәләкәй балалар белән өйдә булганлыктан, ял көннәрендә шушылай иттереп матур тәмле пирожкиларыбызны пешерәсе килеп китте дә, әйтәм, кызлар бергә туры эфирга чыгып керик әле дип, туры эфирга кирип чыгуым гына. Мин сезне барысчагызны да яратам. Исәнлек, саулык сезгә телим. Зур уңышларга ирешегез. Бер-берегезне саклагыз. Гүлнар апа, ике куплетын ярыймын. Нинди җырны дисез инде ни? Узып китте, укый алмый калдым. Тагын бер языгыз әле, мөмкин булса. Менә концертлар башланыр Алла бирсә. Әлегә мин Гүлнар апа рецепт җибәрерсез әле. Әлбәттә, рецебын нәрсә аның, кызлар, егетләр. Так. Җегетләр диюем, минем улым да пешекче булып эшли ресторанда. Ул бик тәмле пешергә ярата инде. Менә безне дә пешереп ашатырга тырыша вакыты булганда. Менә кызларны тагын бер күрсәтәм дә. Болды. Ой, инде менә сезне яраталар инде. Сезне яраталар монда. Апаларыгыз әнә бал таштан, дәллә куйлардан сезгә ниләр биреп торалар инде, кызларым. Мин камырны гадәттә ярты литр сөткә ак май салам, димме? Ярты пачка ак май салып, анда тузын чүткенә, песогын да салып җибәрәм шунда. Һәм инде нисез булмый, чүпрәсез булмый инде ул. Менә шулай иттереп, бик тәмле иттереп йомыркасын да сытып җибәрәм, шулай иттереп бик тәмле иттереп эшлим мин аны. Минем һәр вакытта да бик уңа камырым, шуңа күрә Аллага шөкер. Менә әле бүген хәзер сөйләшеп, әле кемдер анда әйтте бит.
камырыгыз бик калын күренә дип. Калын түгел ул. Әйбәт, менә хәзер сезгә бер-ике кәлимә сүз әйткәннән соң туры эфирдан чыгам да, яхшы итеп хәзер эшлибез, кызлар, шулай бит? Миңа кызларымда өйрәтәсем бар бит әле. Менә шулай итеп җанкайларым. Хәзер кызым. Аха, әле булмаган әле. Пешеп беткәчтән пирожкиларыбыз сезгә тагын бер фотога төшерепме, шулай итеп куярбыз үзебезнең бүгенге көнебез ничек үткәнне. Нәрсә кызым? Хошлашканда сау була итербез, яме? Матур иттереп. Ней? Шулай иттереп, дуслар, Айзифа. Булды бит инде, җитте. Инде бу ягына да керәсең, бу ягына да керәсең экраннан. Кызларым, балаларым сезнең белән сөйләшәсе килә, күрешәсе килә. Менә шундый матур яллар теләп, мин сезнең белән әлегә хушлашам. Иде буран булмасын дигән җыр, 2 куплет булса бик рәхмәтле булыр идек. Өегездә бураннар чыкмасын әлбәттә. Җырларга мин һәрвакытта да әзер. Бүген кайсыларыгызның туган көннәре микән, дуслар? Туган көннәрегез бармы бүген? Туган көннәрегез булса, барчагызның туган көннәрегез белән тәбрик итәм. Нинди генә бәйрәмнәрегез булса да, барчагызны тәбрик итәм. Һәм тамашачыбыз сораган җырны җырламыйчы булмас. Каршы килмәсәгез. Китәм диеп, нигә әйтәсең, күңелгә сагыш салып, китсәң алып, китәсең бит, ярты йөрәгем алып, аңлаешып яшәйеклә, үкенечкә калмасын, тышта буран булса булсын, өйдә буран булмасын. Аңлаешып яшәйеклә, үкенечкә калмасын, тышта буран булса булсын, өйдә буран булмасын. Хөрмәтләрем, кадерләрем, 26 сентябрь көнне кичке сәгать 5-тә Уникс концертлар залына көтеп калабыз. Анда безнең бик зур концертыбыз була. Солянка, анда ким генә булмый, сез яраткан җырчыларның барысы да була диярлек. Без сезне көтәбез, килегез һәм шул концертта мин дә булам, ала бирсә. Сез инде безнең концертыбызны яратырсыз һәм сагынгансыздыр безне дип ышанып каласы килә. Күптәннән бит концертлар булган юк. Очрашканга кадәр, дуслар, сау булыгыз, яме, мин сезне бик яратам. Кызларда сау булса әйтәләр. Кызлар, сау бул әйтегез. Сау булыгыз. Сабыз. Сау булыгыз әйтегез, татарча. Сабыз. Булды. Уф, менә. Менә ничек хушлашалар. Сау булыгыз, дуслар. Сабыз. Пирожкиларыбызны әле куярбыз, карап алырсыз. Чакырам, кунакка әйдәгез пирожки ашарга миңа. Исәнлектә булсын.